Әнеге әр-яңа жырдың атып қарай. Орысша керек души. Бұл операцияға кер алдынан yazылған жыр. Ярдәм ит миңа, ярдәм ит. Деп атала. Мен ойлым кімлер бізге ашар дейм. Ай, амилян сарымыз бейені. Санау килә көтмәгәндә, авырлыктыра кетеп, авыртулар рәмҗетүләр, күңелне ала китеп. Ялгышмаска тырышсам да, язмыш бирә кирәкме, башка телмә күңелемне, яралама йөрәкне. Ярдәм ит миңа, ярдәм ит, мәхәббәт кеше белән, һәрне күңел сакрайры, тормышым уты сүнгән. Минем бүген сынган чагым, бүгін сағылған шағым. Ярдәм ит миңа, ярдәм ит, бүгін юлдарым шағым. Бүгін минем күңелемне билеп алды тырмандар.